Исемесіз жұмға 15 декабр яңалықлары білен эфирда Татарстан хабарларының кешкі шығарылышы. Олар білен мен Люциана Тфолина таныштырам. Бүгін біздің программада. Mühim sonlar. 2020 yılda federal büdjetке көчерілген салымдар үлесі 63% тәшкил етешек. Бүгін Қазанда республиканың быйылғы бюджет үтәлішіне йомғақ ясадылар. Нәтижелеріне Рүзәл Шарипов біліп қайтты. Татар әдәбиятында бай мирас қалдырған шәхес. Әсәрләрінің иштәлегендә шәхес һәм революция, тарих һәм җәмгыять. Шамил Усмановның проза әсәрләре һәм аларның бүгенге көндә дә актуальлеге хакында. Инзилә Хусаинова. Беренче тапкыр блогерлар фестивале узды. Шәй, сөт белән шәй, шәк, өчпочмак нашыл бөтен милли ризыклар турында контент ул минеке. Социаль челтәрләрдә туган телләрне алга сөрүчеләр белән Шулпан Касыймова танышты. Қазанда кіші өліміне кетірген юл фажиғасы болды. Volkswagen машинасына отырған 18 яшьлек егет Сибғат Хаким урамы белән Фатих Амирхан проспекты шатында 2 кешене бәрдерә. Ул светофорның кызыл төсенә туктамаган. Җәяүлеләрнең барлык кагыйдәләрне үтәп, яшел утка зебра аша чыгуы була. Аларны бәрдергәннән соң егет Hyundai Greta машинасына килеп керә. Аварияның ничек килеп чыгуы күзәтү камераларына эләккән. Егетләрне җәяүлеләр кичүенә аяк басулары белән ук машина топтаткан. Юл инспекторлары әйткәнчә, ул йөртүче таныклыгы нибары 1 ай элек алган булган. Егет авария урынында безгә хәлнең ничек килеп чыгуын сөйләде. Я сначала, ехал, тут светофор желтый горел, я тормозить начал. Светофорның сары төсе янгач, мин тормозга бастым. Машина җылынып җитмәгән иде. Мин башта җәяүлеләрне бәрдердем, аннан соң икенче бер автомобильне. Тапталган 2 егет юл аша чыга гына башлаган иде. Они вот на светофор только начинали идти. Фаҗига урынына тиз арада медицина хезмәткәрләре килеп җитә. Егетләргә беренче ярдәм күрсәткәннән соң аларны хастаханәгә алып китәләр. 4 сәгатьтән соң 18 яшьлеге реанимациядә үлә. 20 яшьлеге авыр хәлдә ята. Безгә мәгълүм булганча, алар бер туган була. Казанга Башкортстаннан укырга килгәннәр. Фаҗига турында әти-әниләренә хәбәр ителә. В крайне тяжелом состоянии лежит в реанимации. Пациентларның икенчесе бик авыр хәлдә реанимациядә ята. Аңа операция ясадылар. Хәле бик авыр, тотрыклы түгел, кулдан килгәннең барсында эшлибез. Әтнә районының Түбән Киек авылында бозаулар яны бүлгән. Терлекчелек комплексына ут узган төндә каба. Бозау бозарының дивары токтадан эшләнгән була, анда 110 терлек асралган. Күбесен ут эченнән алып чыкканнар, әмма 25 бозауны чыгарып өлгермиләр. Рәттән тыш хәлләр министрлыгыннан хәбәр итүләренчә, ялкын 100 квадрат метрны биләп алган. Беренчел форазларга караганда ут электр җайланмаларын дөрес урнаштырмау һәм файдаланмау сәбәпле килеп чыга. Татарстанда һава торышы кинәт үзгәрә, зәмхәрит салкыннарына җепшек көннәр алыштырачак. Синоптиклар киләсе атна башына 0 градус булыр дип фаразлый. Иртәгә Татарстан циклон йогынтысына эләгә, кар явачак, буран чыгу ихтимал. Юлларга сулачак, бозлау хасыл булырга мөмкин. Һава шартлары үзгәргәндә үзләрен начар хис итүче кешеләрнең алдан ук чарасын күреп куюы мәслихәт. Кан басымы уйнамасын өчен табиблар язган даруларны эчәргә киңәш итәләр. Көннәр бик салкын булганга, узган шимбәдә Татарстанда авыл хуҗалыгы ярминкәләре уздырылмады. Иртәгә алар кабат оештырылачак. Анда килеп 15%-ка арзанрак бәядән яшелчә, ит һәм сөт ризыклары сатып алырга мөмкин. Рәттә яңа ел алдыннан азык-төлеккә ихтыяҗ арта. Министр Марат Җаббаров халыкны продукция белән тиешенчә тәэмин итү бурычын куйды. Аеруча йомырка, тавык, сыер ите, сөт ризыклары һәм яшелчәләр җитәрлек күләмдә булырга тиеш. Продукцияны республиканың 22 районыннан 18 авыл хуҗалыгы предприятиесе китерәчәк. Киләсе шимбә 23 декабрьдә быелга соңгы ярминкә булачак. 2023 елда Татарстан бюджет күрсәткечләре буенча Россиядә иң яхшы 3 төбәк исемлегенә кергән. Без Мәскәү белән Санкт-Петербургтан калышабыз, алар илнең иң зур шәһәрләре. Бүген Казанда салым, казначылык һәм финанс органнарының уртак коллегиясе узды. Анда катнашырга дип 3 федераль оешма җитәкчелеге килде. Финанс министры Антон Силуанов Татарстандагы инвестиция мөхитен билгеләп узды һәм икътисади үсеш өчен монда мөмкинлекләр булуын бәяләде. Республика читкә товар сату, төзелеш инвестиция җәлеп итү буенча алдынгылар сафында. Моны дәлилләүче мөһим саннар һәм республика җитәкчелеге алдына 2024 елга куелган бурычлар хакында. Рүзәл Шәрипов.
Бүген хөкүмәт йортында гаять җитди мәсьәләләр хакында сөйләштеләр. Казанга Россиянең финанс министры, казначылык башлыгы һәм салым хезмәте җитәкчесе урынбасары килде. Рөстәм Миңнеханов аларга рәхмәтен җиткерде, утырышны казанышлардан башладылар. Татарстан Мәскәү белән Санкт-Петербургтан гына калышып, социаль-икътисади күрсәткечләр буенча илдә 3нче урында тора. Инвестицияләр җәлеп итү буенча Мәскәү генә бездән алда. Самые прогрессивные практики здесь и управления, и условия для экономического... Республикада инвестициялар җәлеп итү, бизнес өчен уңайлы шартлар булдыру юнәлешенә игътибар бирәләр. Татарстанда алдынгы тәҗрибәләргә таянып эш итәләр, икътисадны җәелдерү өчен шартлар булдырылган. Гомумән барысы да халык эшле һәм ашлы булсын өчен. Юкка гына кичә Владимир Путин да Рөстәм Миңнехановны Россия төбәкләре арасында иң нәтиҗәле җитәкчеләрнең берсе дип атамагандыр. Федерация отметил это в своем вступлении. Давайте поздравим. Быел Татарстанда икътисади күрсәткечләрнең күбесе үсештә, ди Рөстәм Миңнеханов. Тулаем төбәк продукты 4 триллионга җитәр дип планлаштыралар. Бу узган елдан 2%-ка күбрәк. Читкә продуктлар сатыла, төзелеш бара, инвестицияләр җәлеп ителә. Рәис фикеренчә, без моңа федераль үзәкнең даими ярдәме нәтиҗәсендә ирешә алдык. Нам необходимо работать по резервам от всем министерствам, систематически проводить балансовые комиссии с предприятиями, которые испытывают сложности, снижают платежи в бюджет. Цель – обеспечить их работоспособность и развитие. Когда они уже до банкротства дошли, уже поздно. Быел Татарстанда узган елдан 7%-ка күбрәк салым җыярга планлаштыралар. Ул 1 триллион 300 миллиард сумга җитәчәк. Елның тагын бер күрсәткече 3 миллиард сум бурычны кайтара алганнар. В практике своей работы встречаемся с тактическими схемами ухода. Салым түләмичә йөрүчләргә каршы без прокуратура һәм хокук саклау органнары ярдәмендә көрәшәбез. Уртак эш нәтиҗәсендә быел текшерү комитеты 68 җинаять эше кузгатты. 4 миллиард 700 миллион сумлык салым түләнмәгән иде. Шуның 2 миллиард 400 бюджетка керде инде. Керем күләме буенча Татарстан Россиядә 6нчы урында тора. Быел бюджетның салым һәм салым булмаган кереме 476 миллиард сумны тәшкил итәргә тиеш. Берләштерелгән бюджетның төп өлеше табышка салым нигезендә тулылана. Быел ул 179 миллиард сум булыр дип ниятлиләр. Узган елдан 13 миллиардка күбрәк. Бюджетка салымның төп өлешен нефть чыгару, аны эшкәртү химия һәм нефть химиясе предприятиеләре түли. Аларның чагыштырма чавырлыгы 20-нчы елда 47% тәшкил итәчәк. Чираттагы салым физик затлар кеременә салым. Ел нәтиҗәләре буенча 140 миллиард сум күләмендә тупланыр дип көтелә. Динамика уңай булуга карамастан, айрым төбәкләрдә керемнәрне туплау буенча үтәлмә учраклары бар. Шуңа бәйле рәвештә әлеге муниципалитетларга планлаштырылган бурычларны үтәүне тәэмин итү буенча эшне көчәйтергә кирәк дип саныйбыз. Федераль җитәкчелек Татарстандагы үсеш күрсәткечләренә югары бәя бирде. Динамика в Республике Татарстан, она... Сез гел яңалыкка омтылып, федераль салым хезмәтенең заманча алымнарын кулланасыз. Узган елның июлендә салым түләп була торган яңа система булдырылган иде. Республикада аннан 2054 кеше файдалана. Мисал өчен Мәскәүдә 5000 генә, бу бик яхшы күрсәткеч. Антон Силуанов 2024 елда илкүләм проектларның тәмамланачагын әйтте. Андагы күрсәткечләрне үтәргә кирәк диде. Быел Татарстанда аларны тормышка ашыру өчен 45 миллиард сум акча тотылган. 30 миллиарды федераль бюджеттан, 15 республикадан финанслана. Министр гомумән елга йомгак ясап, резервлар булуында искә алды. Знаю, что действительно у вас перевыполнение доходов текущего года. Быел сез керем планын арттырып үтәячәксез. Сездә әле ресурс һәм файдаланылмыйча калган финанс мөмкинлекләр бар. Аларны тотрыклык фонды буларак куллана аласыз. Резервта торсын, нинди генә хәл булмас. Утырыш азагында икътисадны җәелдерүгә өлеш керткән хезмәткәрләргә дәүләт бүләкләре тапшырдылар. Финансы в надежных руках, поэтому мы с удовольствием, Александр Ильич, награждаем вас этой медалью. Рөстәм Миңнеханов финанс мәсьәләләрен хәл итүгә керткән өлеше өчен Сергей Витте медаленә ия булды. Ул илнең финанс министрлыгының иң югары бүләге булып санала. Рүзәл Шарипов, Алмаз Зияддинов, Яңа гасыр каналы. Ел башында нефть бәясе төшү, чит илләрнең Россиягә каршы чикләүләр кертүе безнең предприятиеләр җитештерген товарны сатуда кыенлыклар барлыкка китерә. Беренче кварталдан соң республика бюджеты үтәлерме дигән шиктә була. Ел ахырына бу мәсьәләләрне ничек хәл иткәннәр? Финанс министры Радик Гайзатуллин хезмәттәшем Фәйрүзә Мәҗитовага сөйләде. Радик Рауфович, агымдагы ел финанс-икътисади мәсьәләдә шактый үзенчәлекле булды. Сәяси мәсьәләләр икътисадка йогынты ясады. Айруча беренче квартал катлаулы булды. Монда нефть һәм нефть продуктларына бәяләр төшү, логистика өзелү, шулай ук безнең предприятиеләрнең яңа поставщиклар һәм клиентлар эзләргә мәҗбүр булуы да үз ролен уйнады. Менә шушы шартларда республика бюджеты үтәлеше ничек барды?
Быелгы ел буенча әгәр нәтиҗә ясасак, дөрестән дә елның башлануы беренче квартал һәм инде менә 4 айлыгына караганда ул бик авыр гына башланып китте дип әйтергә була. Монарга инде бик күп мөнәсәбәтләр тәэсир итте дип саныйм инде. Шуңа карамастан безнең предприятиеләребез һәм юридик затларыбыз бик тиз арада менә бу булган җитешсезлекләрне вакытында үзгәртеп, эшләрен матур итеп җайга салдылар. Шуның инде нәтиҗәсе булып тора инде безнең республикабызда ел ахырына кадәр барлык икътисад күрсәткечләре уңай якка басты һәм инде мин әйтер идем, алар былтыргы елга караганда әзрәк уңайрак та булып чыкты. Керемнәрнең һәм чыгымнарның аерым юнәлешләре буенча ел йомгаклары нинди? Дөрестән дә алар уңай, чөнки мин инде менә безнең инде керем һәм керем булмаган салымнар 476 миллиард күләмендә дип әйттем. Һәм шуның инде әгәр дә төп салымнарны карасак, бу инде безнең керемгә салым, бу физик затларның кеременә салым, акцизлар һәм юридик затларга милкәтенә керемнәр дип саныйм. Аларның менә проценттык менә керем төзелешендә ул 84% тәшкил итә. Безнең инде чыгымнар менә бөтен бюджетыбызда аның күләме 602 миллиард сум тәшкил итә. Әгәр дә республика бюджетын карасак, бу сан 525 миллиардка килеп чыга. Шуның белән мин әйтәсем килә, безнең инде менә ел башына калган акчалар, кредитлар алынган һәм инде безнең кергән салымнар, булар мөмкинчелек бирде республикабызда бөтен республикада эшләүче бюджет өлкәсендәге эшчеләргә вакытында хезмәт хакын түләргә һәм инде барлык бөтен документлар нормативны үтәргә инде барлык программаларда тулы күләмдә үтәлде. Безнең тамашачыларны да иң кызыксындырган сорауларның берсе бу дәүләт бурычы, ул артамы, кимиме? Һәм без беләбез инде, республика хәзер яңа федераль кредитлар буенча шактый зур күләмдә акча җәлеп итүне дәвам итә. Ел ахырына без 127,6 миллиард сум күләмендә булачак дип фаразлыйбыз инде, планлаштырабыз. 24 миллиардка арту күренә инде. 10,4 миллиард сум күләмендә безгә тагын кредитлар алдык. Бу кредитларның менә льготный дибез инде ташламалы процентлар белән, моның проценты 3% һәм 15 елга. Менә аның санын әйттем мин 10,4 миллиард дип. Менә булар барсы да республикабыздагы инфраструктураны уңайлатырга, яхшыртырга җибәреләчәк. Минемчә, республикада дәүләт әҗәтенә килгәндә, республика җитәкчесе бик карап кына эшли һәм инде бөтенесе безнең республикабызның уңай хәл өчен эшләнелә. Радик Рәүфович, әңгәмәгез өчен бик зур рәхмәт. Финанс, икътисади мәсьәләләрдә уңышлы ел килсен. Рәхмәт. 6 ай рәттән Татарстанда еллык инфляция арта. Кайсы айда азык-төлек аеруча кыйммәтләнгән? Ел ахырына инфляция нинди күрсәткечкә җитәр? Бу хакта Реальное время интернет газетасынан укып белә аласыз. Ярчалыда махсус хәрби операциядә һәлак булган һәм үлеменнән соң батырлык орденына лаек дип табылган ир-егетләрнең дәүләт бүләкләрен якыннарына тапшырдылар. Очрашуга 10 хәрбинең гаиләсе чакырылган иде. Ил каһарманнарының туганнары кайгысын мэр Ноэль Мәгдиев уртаклашты. Батырларны 1 минут тынлык белән искә алдылар. Нам всем очень тяжело, но мы гордимся своими сыновьями, и вы тоже, наверное. И мы желаем всем, кто сейчас служит там на службе, чтобы они вернулись живыми, здоровыми, с победой. Насколько это возможно? Без сезгә көчебездән килгән ярдәмне күрсәтәчәкбез. Һәр вакыт янәшәдә булырбыз, булышырбыз. Всяческую помощь и поддержку. Махсус хәрби операциядә катнашучылар һәм аларның балалары югары уку йортларыннан тыш көллият һәм техникумнарга кергәндә дә өстенлек алачак. Россиядә мәгариф турындагы законга үзгәреш кертергә ниятлиләр. Бу хакта бүген журналистларга Татарстан премьер-министры урынбасары Лейла Фозлыева сөйләде. Быел җәй махсус квота буенча республика университетларына 191 кеше укырга кергән.
Планируется внесение изменений в законодательство Российской Федерации в части Федераль законның бу категорияга кергән балаларны урта һөнәри белем бирү оешмаларында укытуга кагылышлы өлешенә үзгәреш кертергә җыеналар. Республикада мондый ярдәм чаралары каралган иде инде. Түләүле белем алган студентлар сентябрь-октябрьдә бюджет урыннарына күчерелде. платной основе в учреждениях специального профессионального образования. Они сегодня в сентябре-октябре были переведены на бюджетные места. Быел республиканың төп яңа ел бәйрәменә 17 мең мәктәп укучысы чакырылган. Шуларның 9 мең ярымы махсус хәрби операциядә катнашучыларның балалары. Бу 7 яшьтән 17 яшькәчә малай кызлар. Яңа ел кичәсе 25 декабрьдә көндезге 12дә һәм 4тә узачак. Нәниләр өчен могҗизалы тамаша районнарда оештырыла. СВОда катнашучыларның гаиләләренә каралган ярдәм чаралары турында белү хәзер тагын да уңайлы булачак. Моның өчен республикада чат-бот эшләтеп җибәрергә тиешләр. Киләчәк каникулларыбызда безнең 90-га якын лагерьлар ачылачак. Аның 46 лагерь ул безнең мәктәп якындагы лагерьлар булачак. Ул лагерьларда без балаларыбызны көтеп калабыз. Бүгенге көнгә гаризаны яздылар 177 бала шушы категория семьяларыннан. Татарстан парламентында Республика ветераннары пенсионерлары оешмасы советының президиум утырышы узды. Берлек рәисе Хәбир Иштирәков белән көмеш волонтерлар эшчәнлеген бәяләделәр. Бу елга нәтиҗә ясап 2024-кә бурычлар да билгеләнә. Ветераннар белән Фәрит Мөхәммәтшин аралашты. Ул өлкәннәргә активлыклары һәм битараф булмаганнары өчен рәхмәтле. Күп милләтле илдә яшь буынга бай мирасны калдыруга өлеш кертәсез диде. Шурашуда бик җиңүнең 80 елгына багышланган республика конкурсына нәтиҗә ясалды. Иң яхшы ветераннар оешмасын 58 берлек арасыннан сайлап алалар. Президиум утырышында социаль-гуманитар юнәлештәге проектлар буенча да фикер алыштылар. Поскольку вы с молодежью часто много встречаетесь, нам будет обязательно поддержать дух нашей молодежи, передать вашу уверенность. Надо передать тот дух послевоенный, сегодняшний, который в нашей большой стране Российской Федерации. Быел танылган язучы, драматург, сәясәтче, радио комитетының беренче җитәкчесе Шамил Усмановның тууына 125 ел. Республикада әлеге юбилейны уздыру буенча оештыру комитеты булдырылган иде. Аны вице-премьер Лейла Фазлыева җитәкли. Бүген әдипләр, сәнгать белгечләре түгәрәк өстәл янына җыелды. Алар Шамил Усмановның иҗатын, мирасын анализладылар. Анда Инзилә Хусаинова да катнашты. Шамил Усманов язып калдырган канлы көннәрдә беренче адым драмаларын, Краском мәхәббәте, ил кызы әсәрләрен бүген дә яратып укыйлар. Чөнки ул шул елларның төп сәяси вакыйгаларын гади һәм аңлаешлы тел белән үз иҗатында чагылдыра. 3 повесть, 4 пьеса, дистәләгән хикәя яза. Шамил Усманов әсәрләре тормыш чанлыгы белән аерылып тора. Ул халыкның тигезсезлеге, тормышның авырлыгы хакында язарга тырыша. Әйтик, канлы көннәр пьесасында ул гражданнар сугышы чорларын, инкыйлаб вакытларын тасвирлый. Әлеге пьеса 1000 тапкыр сәхнәдә куела. 1920 елдан башлап проза жанрында актив иҗат итә. Фронттагы кырыс чынбарлыкны сурәтли, совет хакимияте өчен көрәшне тасвирлый, мәхәббәт темасын яктырта. Без Шамил Усмановны нәкъ менә совет чорының көрәшче образын тудыручы буларак бәялибез. Моннан тыш аның әлеге әсәрләрендә канлы көннәрдә беренче адым, Краском мәхәббәте, соңрак язылган кичектән фарман һәм башка әсәрләрнең иштәлегендә шәхес һәм революция, тарих һәм җәмгыять. Менә шушы сорауларга ул җавап эзли. 30 еллардагы иң зур әсәре тарихи фактларга нигезләнгән повесте. Иң зур әсәре Легион юлы дигән дилогиясе. Менә бездә гражданнар сугышы турында язылган әсәрләр булды, ләкин шулай да аның иң кайнар, иң хәл иткеч көрәшләрен гәүдәләндергән әсәрләр Шамил Усмановныкы. Революцияны бөтен дөньяда ясау теләге белән язылган Памирдан радио әсәре, әлбәттә, ул маҗаралы повесть буларак бик кызыклы, һәм аның теге жанры да кызыклы. Менә Шамил Усманов шул чордагы кешенең, шул чордагы шәхеснең
тойгыларын һәм аның дөньяга карашын киң иттереп үзенең әсәрләрендә күрсәтә алган язучы. Шамил Усманов исеме белән татар әдәбияты гына түгел, Татарстанның радио тарихы да бәйле. Дикторда ТАССР радио комитетының беренче җитәкчесе дә гаять киң кырлы шәхес тә ул. Аның иҗатын һәм эшчәнлеген бүгенге көндә дә өйрәнү шуны дәлилли. Инзилә Хусаинова, Рамзил Гарипов, Яңа гасыр каналы. Бүген Урам паркында шәп дип аталган блогерлар фестивале үтте. Беренче тапкыр узучы бу чара интернет киңлекләрендә халыкка йола, гореф-гадәтләр, гомум кешелек сыйфатларын җиткерү һәм иң мөһиме телне саклаучыларны барлау максатын күз уңында тота. Оештыручылары Татмедиа агентлыгы һәм Татарстан рәисе каршындагы туган телләрне үстерү комиссиясе. Фестиваль барышында республикада дәүләт телләрен популярлаштыру өчен үткәрелгән конкурс җиңүчеләрен дә бүләкләделәр. Барыгызга да хәерле кич, блогерлар булса, сәлам дуслар дип башларлар иде. Бүген аларны зур фестиваль берләштерде. Барлыгы 60-тан артык кеше катнашкан һәм аларның күбесе социаль челтәрләрдә татар телен алга сөрү буенча зур эш башкарды ди оештыручылар. Кулларында телефон, бер нәрсәне дә күз уңыннан ышкындырмыйлар. Кемдер очрашу мизгелләрен видеога төшерә, икенчеләре интервью ала. Дуслар, сәлам, мин бүген блогерлар фестивалендә, шәп блогерлар фестивалендә менә безнең ватаныбызга килгән. Илмир Идрисовны күпләр белә. Түбәтәйле блогер татар халкының милли ризыклары турында сөйли. Әлегә бу теманы бары мин генә яктыртам ди. Әгәр дә син үзеңнең подача бар икән, үзеңнең энергетика, даже булган темаларын да син үзеңчә дөрес итеп матур итеп бирә белсәң, роликларың синең миллион просмотр 100% җыя. Дуслар, мен Чувашстанда, Шагардан авылында. Фагилә Шакирова һөнәре буенча журналист, 3 ел элек блогерлык эшчәнлеген башлаган. Тормыш мизгелләре дип аталган канал ачып, дөнья буйлап сибелгән татарларның тормышы белән таныштыра, гореф-гадәтләре турында сөйли. Миңа әйтәләр, Фагилә, бәлки бераз гына урысча титрлар керттерсең, урысча сөйләрсең дип. Мин әйтәм, юк. Минем бәлки 71,000 урынна бүгенге көндә 700,000 подписчик булыр иде, ләкин минем татар милләтенә тугры булып каласым килә. Татар малае тәхәллүсе белән эшләүче Ринат Гали Әхмәтовның блог алып бара башлаганына быел 8 ел. Элек татарча эшләүчеләр бармак белән генә санарлык иде ди. Хәзер көндәшлек зуррак, шуңа сыйфатлы видеоларда артты ди. Хәзер инде менә меңләгән татар блогерлар бар, ялмыйча, чын күңелдән татар телендә алып бара торган. Үземнең татар телендә ныгыттымаймен, чөнки беренче менә 8 еллык видеоны карасагыз, анда мин киләм, чөнки сүз байлыгым әз иде. Хәзер менә шатыр-патыр сөйләшәм. Фестивальдә катнашучылар өчен осталык дәресләре, фикер алышулары оештырылды, үз блоглары белән таныштыру мөмкинлеге булдырылды. Шулай ук Татарстанда дәүләт телләрен популярлаштыру буенча интернетта үткәрелгән конкурс җиңүчеләрен бүләкләделәр. Монда безнең татар теле буенча, традициялар саклау буенча татар телендә генә туктап калмыйбыз, анда чуваш теле, удмурт теле, шундый телләр белән дә эшлибез, шундый эшләтелгән блоглар белән аралашып эшләп барабыз. Фестивальдә катнашучылар блогерлык ул хәзер аерым бер һөнәр, яхшы контент булдыру өчен көне буе тырышырга кирәк диләр. Уңайсыз хәлгә калган чаклары да була икән. Шуга барып, тау горлыйбыз дип, матур итеп кызык кына әйтеп әйттем инде. Бу үземнең образда әйттем. Кеше дөрес итеп аңламады. О, шунда тау горлыймын бу дип. Әнигә әйткән, әни әйтә, "Улым, син тау горласы киләме?" Әйтем бит, "Ни тау горлый? Нәле сөйләмәйем әйтем. Кешегә ышанмыйм әйтем, шаярту, шулай аңлаттым." Фестиваль алга таба күләмлерәк итеп уздырылачак. Интернетта төрле милләтләрнең тормышын чагылдыручыларның эшен күрә һәм бәяли белергә кирәк ди оештыручылар. Чулпан Касыймова, Данил Филатов, Яңа гасыр каналы. Бүген Казанның Миркен театрында Кар барслары турындагы документаль фильмны тәкъдим иттеләр. Ул Алтай таулары хуҗасы дип атала. Премьераны карарга Рөстәм Миннеханов килгән иде. Картинада кызыл китапка кертелгән хайваннар, кар барсларының юкка чыгу проблемасы күтәрелә. Аларны ирбислар дип тә атыйлар. Фильмны 3 ел дәвамында 40 табигатьтә төшергәннәр. Сайлюген милли паркы хезмәткәрләре ирбисларның үрчүен, нинди шартларда үзләрен иркенрәк хис итүләрен тикшерә. Фильмны зоология белгече Николай Дроздов һәм актер Константин Хабенский тавышландырган. Хәзер Россиядә 75 кар барсы калган, аларның 50се биек таулы Алтайда яши. Нәкъ биредә Татарстан рәисе ярдәме белән әлеге сирәк хайваннарны саклау үзәге төзелә. Это символ татар, символ тюркских народов. Акбарслар татарларның, төрки халыкларының билгесе ул. Алга бару, яңа юл ярыны аңлата. Рөстәм Миннехановка ярдәме өчен рәхмәт. Илдә соңгы 10 елда ирбисларның саны 2 тапкырга артса да, аларны тагын да күбрәк үрчетергә кирәк. Без шушы юнәлештә эшләргә тырышабыз. Әлегә шундый яңалыклар иде, һава торышы турындагы мәгълүматны Рәүф Шакиров җиткерер. Ә мин сезнең белән сау булышам.
350 спортсмен. Россиянең 35 регионы көрәш һәм грек-рим көрәше буенча Автодор кубогына көч сынашачак. Финал һәм шоу программа шимбә 16 декабрь 18 сәгатьтә Акбарс көрәш сараенда булачак. Керү ирекле. Налетай, торопись, покупай Лада Веста с выгодой до 175 тысяч рублей. Зимняя резина в подарок. Если Лада, то Канавто. 230-30-30. Главное предложение года. В Эксид-центре РРТ премиальные внедорожники Эксид с выгодой до 20%. Зимние шины в подарок. Подробности в Эксид-центре РРТ. 207-0080. 207-0080. Иногда жизнь ограничивает тебя. Ставит в определенные рамки. Но все это только ради того, чтобы сделать твой путь безопасным. Ни өчен кешеләр майскиникын ярата? Чөнки үзебезнеке һәрвакыт саф, сусым, кыяр, помидор собагында җитешкән, җиләк җимешләре кызарып пешкән, салат яфрагы, укроп, петрушка, свежий яшеллек әзер һәр ашка. Майский теплицалар комбинаты. Ел әйләнәсе витаминнар. Холодильник нужен? Подпишись на газету «Республика Татарстан». Предъяви квитанцию, участвуй в розыгрыше, забирай призы. Двухкамерный холодильник, морозильная камера, сумка-термос за подписку на полугодие. Индекс подписки смотри здесь. Требуются сотрудники на прием и распределение товаров на складском комплексе Wildberries. Опыт работы не требуется. Мы всему вас научим. Скачай приложение WebJob, заполни анкету и выбери удобное место работы. Ждем тебя в нашей команде. Матурлыкның барлык төсләре һәр вакыт синең белән. Татар яулыклары, милли бизәлеш һәр вакыт синең белән. Казан шәһәре, Каюм Насыйри урамы, 11-нче йорт. Исәнмесез, сезнең белән студияда мин Рәуф Шакиров. Татарстанда температура күтәрелә, явым-төшемдә арта, ә хәзер тулырак. Аверс банкы сезне якынлашып килүче 2024 ел белән котлый. Яңа ел сезгә якты хисләр, мөгъҗизалы мизгелләр, яхшы хәбәрләр, онытылмаслык вакыйгалар алып килсен. Якыннарыгызның күңеле җылысын тоеп, яшәргә язсын. Новый год – это время исполнения желаний. Дедушка Мороз, подари мне на Новый год настоящего друга. Каждому в Новый год нужно верить в чудо, и оно непременно произойдет. Банк Аверс. Надежность имеет традиции. Яндекс погода мәгълүматы буенча, Кукмара, Орча һәм Балтачта болытлы булачак. Урыны белән кар. Температура көндез 9-11, төнлә 12-13 градус салкын булачак. Буа, Чүпрәле һәм Кама тамагында явым-төшем фаразлана. Болытлы була. Көндез 8-9, төнлә 12-13. Чистай, Аксубай, Мамадышта болытлы һәм карлы булачак. Көндез 10, төнлә 12 градус тирәсе. Ярчаллы, Түбән Кама һәм Актанышта шулай ук болытлы, кар фаразлыйлар. Көндез 10-11, төнлә 11-12 градус салкын. Әлмәт, Бөгелмә һәм Баулыда көндез 10-11, төнлә 11-12 градус. Явым-төшем көтелә. Республиканың туристик шәһәрләрендә дә карлы булачак. Зөядә болытлы бераз кар көтелә. Көндез температура 9, төнлә 12 градус салкын. Булгарда көндез явым-төшем аз, төнлә ул артачак. Температура көндез 8 градус, төнлә 11 градус. Алабугада көндез -10 градус, төнлә -13 градус. Монда да кар фаразлана. Санчи. Бүтін организмның эшчәнлегенә уңай йогынты ясый, энергия бирә, йокыны яхшыта, баш авыртуларын, хроник аруны бетерә, кәефне күтәрә. Санчиның файдасы гасырлар белән сыналган. Юкка гына аны Кытай медицинасының хәзинәсе димиләр. 20 декабрь көнне Фармлент аптекаларында Санчига 20% ташлама. Телефон 8927 236 71 75. Сайт sanchi.rf.
Казанда болытлы, қар явачак. Күндіз температура 8 градус, төнлә 11 градус. Атмосфера басымы нормадан біраз югарырак. Ул төрек көмеш баганасының 756 мм тәшкил итәчәк. Жел көньяк-көнчыгыштан секундына 5 метр тирәсе. Дымлылык 64%. Җирнең магнит кыры тотрыксыз. Беренчел мәгълүматлар буенча киләсе атнада Татарстанда җылытачак. Әлегә менә шулар. Сезнең белән студияда мин Рәүф Шакиров иде. Безнең белән калыгыз.